Büyük şairimiz Tokayga bağışlangan obelisklar, heykeller Respublika rayonlarında bar meken. Әміне Müslümanlar bugün şın mağnasında birinçiler buldular. Melletamak avlının Tokay uramında büyük şairimiz ismi bilen atalgan park yasaldı. Onda şairimizin büstü da ornaştırılgan. Әлеге tarihi tantananın büyük şairimizin tuğan gününe to'g'ri kelüvi uzuk zor bir gururluk hem şatlıq hisleri uyattı. Müslümge kelip kirgende Melletamakның мәчете күркәм, шушай татар дөньясына келіп керә торган капкабыз шикелле тора иде. Инде бүген Тукайның һәйкәлен ачу, ул инде икеләтә зур куаныч дип әйтергә кирәк. Паркны эшләү һәм анда Тукайның büstен урнаштыру фикерен Шаллы икмәге акционерлык җәмгыяте генераль директоры Рафаэль Юнусов тәкъдим иткән. Паркны ясау өчен барлык финанс чыгымнары белән дә үзе ярдәм итте. Ул үзе шушы авылда туып үскән. Хөрмәтле якташыбыз туган авылын һәр вакыт кайгыртып, ярдәм итеп яши. Тукайыбыз турына килсәк, бәлкем без аны моңа кадәр әле бәясен дә белеп тормаганбыз фатагы шулай бит. Инде ул безнең өчен ул Пушкинда ул, Лермонтовта ул, Маяковскийда ул. Бауак табылырга мөрди, ишене булырга да мөмкин. Шуңа күрә бүген көндә безнең аңа багышланган һәйкәлебез аның якты истәгенә шушындый безнең рәхмәтебез булсын. Тантаналы чарада шулай ук якташ язучыбыз Тукай премиясы иясе Фуат Садриев та чыгыш ясады. Бөек шагыйрыбызга да, игелекле якташыбызга да рәхмәт сүзләрен җиткерде. Ул безнең пәйгамбәргә тиң зур шәхсебез. Уйлап карыйк әле. Аның тормышы менә бер җыр кебек кенә үтеп китә. Бик кыска. Ләкин бу җыр шул кадәр фаҗигале, шул кадәр дә моңлы. Менә ул җырда безнең халык гомере буе, гасырлар буе интеккән, газапланган, зулым бөтенес чагыла. Чыгыш ясаучы балалар язучысы Мөҗәһит Әхмәтҗанов сүз әйтеп кенә калмады, Курайда тәфтиләү көендә уйнап бүләк итте. Чарада чыгыш ясаучылар бөек шагыйрыбызга да, иганәче Рафаэль Юнусовка да рәхмәт сүзләрен җиткерделәр. Чараны карарга килүчеләр дә шушындый гади бер авылда зур эш башкарылуына горурлануларын белдерделәр. Biz bu parkны эшли башладык көз көне. Башта агачлар утырттык, хәзер менә язга чыккач, бер кат территориясын чистартып, менә эшләрен бетереп туктадык. Безнең авылда мондый парк ачылуга без бик куанабыз, бик шатланабыз. Тау башына урнашкан ул ерактан күренеп тора. Утырып ял итәргә скамейкаларда була, рәхәтләнеп иҗат кичәләре үткәрергә була. Монда шатланып килдем. Шундый зур бәйрәмне мәлләдә билгеләп үтүенә. Орша кайда да, мәллә кайда ерак бит инде. Ну бит безнең телебез Тукай дип ачылган. Тукай рухы белән яшибез. Тукай ул безнең бабабыз да, укытучыбыз да, барсы да бар. Мин инде Габдулла Тукайның шигырьләрен аеруча яратам, чөнки аларда ниндидер аерым бер мәгънә бар. Һәм инде укучыларга ул шигырьләрне укырга тәкъдим итәм, чөнки алар аннан тәрбия алалар дип уйлыйм. Иң зур шәхестәр авыллардан чыга безнең һәр вакытта. Шуңа күрә бер авылны да мин кичкенә дип әйтә алмыйм, зур дип әйтә алмыйм. Мин үзем Сарыш авылыннан, Сабар районында зур мәдрәсә булган. Һәр авыл зур хөрмәткә лаек. Рафаэль Сулейман шикелле кешене тәрбияләгән икән бу авыл. Ул инде кичкенә авыл түгел. Бәйрәм чарасы район мәктәпләренең укучыларының чыгышлары белән үрелеп барды. Тантанада Тукайның җырларын да, шигырьләрен дә ишетергә, әкиятләрен дә күрергә мөмкин булды. Melletamak авылы бүген Тукай рухы, Тукай сулышы белән яшәде кебек. Чараның ахырында авыл өстенә и туган тел җыры таралды. Фәридә Гайнетдинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.